Әни кеше русча сөйләшсә, туган бала белән, ул русча сөйләшәчәк. Һәм әни кеше татар телендә үстерсә балаларын, телләре татар телендә ачыла. Уйламагыз, менә хәзер мәктәпкә китә, балалар бакчасына китә, рус теле керә, аннан куркмагыз сез. Татар теле белән ачылса, телләре бара ул шулай иттереп. Башка телләрне өйрәнә ул. Әйе, ул бөтенсе өйрәнеп була. Инглиз телендә, рус телендә бик җиңел өйрәнә бала. Ләкин татар телен онытмаска кирәк. Менә шул минем теләгем. Менә күп кенә сез әни буларак та менә хәзер сорау бирәсем килә бит. Күп кенә балалар менә шул бердәм дәүләт имтиханыннан курка бит инде. Һәм әтиләр, әниләр дә куркалар. Татар мәктәбендә укый да, балам минем ничек бирер икән имтихан? Әлбәттә ул болта чаба дип әйтәбез инде без. Тик шулай да менә чит илдә яшәүче татарлар гына булса, туган телне беләләр, инглиз телен беләләр, имтиханнарны бирәләр. Бу минем фикерем, менә сезнең ничегрәк фикерегез? Әлбәттә, безнең бит инде тарихыбыз шул хәтле бай. Без шундый бай халык, шундый эшчән халык. Татарлар булса, менә без бит чәчелгән татар кешесе булса берәр җирдә, димәк ул максатына ирешә торган кеше була. Бәлки бүтән милләтләр дә шулай итеп үзе белән горурланалардыр, ләкин мин татар кешеләрен начар кеше дип әйтә алмыйм. Алар булдыра торган кешеләр. Без булдырабыз, барысын да булдырабыз. Фамилиям иремнеке түгел, һәм әтиемнекен калдырдым. Анда төрле сәбәпләр буенча калдырга туры килде инде. Ул минем украинец милләте буенча. Әнием татар кешесе, ирем татар кешесе. Һәм мин үстем дәүәни белән татар гаиләсендә. Шуңа күрә татар телендә сөйләшәм. Димәк бит инде русча да сөйләшергә булыр. Әтигез татарча белми дип беләм. Ул белми, татарча белми әлбәттә. Менә сез бик матур итеп, мин сезне татар кызы дип уйлаган идем. Кияүгә генә чыккансыз, берәр урыс яисә менә украин кешесенә дип. Ләкин менә бит. Димәк теләктән тора. Әлбәттә теләктән тора, әлбәттә гаиләдән тора. Дәүәти белән яшәүдән дә тора. Әйе, аларга рәхмәтлесез, әйме. Бик рәхмәт. Менә ничек сез ислам темасын алдыгыз? Һәм ислам мәдәниятендә дини бәйрәмнәр мөһим урын тотканмы ул? Әйе, ислам динендә әлбәттә бу бик мөһим урын тоткан дини бәйрәмнәребез безнең. Һәм менә шуның буенча китабым да чыкты, җыентыгым да чыкты. Шуның турында әйтеп китәсем килә. Күптән түгел генә менә шул минем экспедицияләр вакытында җыеп туплаган дини бәйрәмнәр аһәңнәре җыентыгы дөнья күрдеме? Ул Татар китап нәшрият, Татарстан китап нәшриятендә чыкты. Әлеге китап. Һәм ул русча язылган инде ул безнең антология татарской богословской мысли дигән сериясында чыкты. Һәм мин бу Татарстан китап нәшриятенә бик рәхмәтлемен. Менә монда бит инде бу китапта бик мөһим бәйрәмнәр, шул ук Рамазан булсын, шул ук башка бәйрәмнәр, Корбан булсын, менә аларданың мөһимлеге Мәүлид, ул бит инде аерым бер йола булган. Менә бу йолаларында җиткергә, гореф-гадәтләрендә дә анысы да бара бит. Әйе. Бу китапның исеме менә сез әйткәнчә дини бәйрәмнәр музыкасы, татар-мөселман традицияләре дигән шундый аңлатмасы да бар инде. Монда Идел буе татар мөселманнары дини бәйрәмнәрнең музыкаль әһәңнәре. Монда Рамазан, Корбан, Мәүлид бәйрәмнәре һәм хаҗ гамәлләре турында сүз бара. Шул бәйрәмдә башкарыла торган көйләр кергән монда. Ул зикрләр, салаватлар, Коръән сүрәләрен көйләп уку. Җырлап көйләп укыганнар. Әйе, көйләп укыганнар. Бөтенсе менә монда җыелган. Мөнәҗәтләр, догалар, алар арасында булган әлвидакларыбыз безнең. Тәкбирләр, тәлбияләр, мәрхәбәләр кергән. Менә мәрхәбә дигәннән уникаль мөмкинлек, мин яратам шулай дип әйтергә, чөнки бары тик Болгар радиосында гына хәзер бер язма бирәбез без. Менә тыңлап карагыз әле, бу язма ничәнче елда язып алынган икән? Әйе, менә ул язма турында да хәзер сезгә дөрес елын гына әйтегез баштагыннан, соң хәзер без тыңлатырбыз да тулырак аннан мәгълүматын җиткерәбез. Әйе. 2007 ел дип әйтеп була инде язуым, ләкин хәзер әйтәм, кемнән язылып алынды бу Мияссарова Зәйтүнә Гарифулла кызыннан язылды. Ул 1931 елда туган үзе. Инде менә шушы архивларда утырасыз бит шулай ук язганда, бу сәяхәтләр, экспедицияләр гына түгел. Менә иң төп нөсхәләр алар кайда саклана? Менә шул халыктан аласызмы? Әллә инде бары архивларда әлдә безнең кулга килеп җитмәгән әйберләр бармы, экспонатлар? Әйе, менә фәнни эшләр белән шөгыльләнгәндә, әлбәттә безнең менә мирасхана дигән безнең шундый туплый торган
бина бар бит инде Казан шәһәрендә. Һәм менә бөтен фондлар безнең менә зур галимнәр җыйган, менә шул бөтен фондлар сакланып килә бит инде мирасханәдә. Һәм шуннан алып без әлбәттә кулланабыз. Ул теге гарәп графикасында язылган китаплар бар, язмалар бар. Һәм инде теге яналифта язылган, татар телендә язылган әйберләр. Менә шуларны барысын да кулланабыз. Инде музыкага килгәндә без әлбәттә экспедицияларга барабыз. Бүгенге көндә дә табып була ул уникаль язмаларны, ләкин бик каты эзләнсәң, менә шулай итеп минем кебек качып кына сөйли торган, кили торган әбиләрең бар әле. Ләкин хәзер китеп баралар. Кысканычка каршы, нишлисең инде, яшьләре бара бит инде, диме? Яшьләребез заманча башкара. Шул әйберләрне яңадан кайтарабыз хәзер. Яңадан. Шуңа күрә берсе дә югалмасыннар, безнең яшьләр менә белсеннәр, Татар килсеннәр. халкының нинди икәнен, Нинди байлыгыбызны. булганын. Шуңа күрә без китаплар чыгарабыз инде. Менә моны бөтен кеше, теләгән кеше ала да башкарала. Бөтен нәрсә турында язылган, нәрсә ул салават, нәрсә ул зикр, бөтен аңлатмалары бар. Суфилар бит инде безнең зикрләр башкарганнар. Менә шуннан да килгән бит инде ул. Безнең бәйләйме, безнең татарларда дәрвишләр бистәсе дә бар бит инде. Ул бит суфилар булган. Суфичилык вакытында. Бик кызыклы инде безнең татарның тарихлары. Кызыксынып китсәң, эзләнеп була. Мин әле шуны сокланып утырам, сез консерватория бетергәнсез һәм шул ук вакытта әле Мөхәммәдия мәдрәсәсен бетергән. Шул дин менә шушы китапларны языр өчен кызыксынып кирдегезме? Әлбәттә, ул бит инде йөрәктән киләме? Һәрбер кешенең йөрәгеннән. Һәм менә Аллаһ Тәгаләгә мәхәббәт, менә шул буйсыну, менә бу дөнья ничек яратылган, бөтен кеше уйлана бит инде, менә сораулар бирә үзенә. Һәм менә бу сорауларга җавап эзләдем инде мин. Шуңа күрә безнең мәчеткә җирдем инде, музыка училищесында Сәйдә Аппакова укытты безне. Ул да менә ниндидер тәэсир итте миңа. Мин әнием белән Мөхәммәдияне бетердем. Мөхәммәдия мәдрәсәсендә кичке бүлектә укыдык. Менә сез татар мөнәҗәбәтләре, зикрләр, дуалар, тәравих, менә бу ноталар китабы турында да әйтеп китсәк әйбәт. Ул да ноталардан карап, менә аларны эшләргә була. Монда бит инде бәлки менә кайбер кешенең аның белгечлеге юк, нотаны белми ул, ләкин аның тәравихтә менә шулай әйтәсе килә, татар мөнәҗәтләрен әйтәсе килә. Кем менә ноталарны белми, мәсәлән, монда бит инде сүзләре дә бар име? Ул менә шул сүзләрне тотып мәчетебезгә килсә, аңа барыбер булышалар. Менә әйдәгез таравих вакытында бит инде тагын өстәмә безнең намазыбыз бар, таравих намазы име? Һәм анда менә башкарыла зикрләр бар. Бүгенге көндә дә килсәң мәчеткә, моны ишетеп була, тыңлап була. Менә бу китапта теге борынгы аһәңнәре дә бар инде, борынгы киләүләре, рәвешләре бар. Һәм инде менә бүген заманча ничек киләнә ишетеп була мәчетләр бездә. Әле без нәрсә уйлап утырам, безнең тыңлаучылар арасында бәлки менә дәванисеннән сакланган, әбисеннән, дәванисеннән сакланган язмалар бардыр. Безгә китерә алалар, әйбәт, һәм сез рәхәтләнеп сөйләшәсез. Кулланалар. Менә бу радио аша менә хәзер бит инде шундый элемтә бар халкыбыз белән име? Аларны җибәрсәләр, шундый рәхмәтле булырык без. Әлбәттә, һәрбер кешенең исемен күрсәтеп, кем алып килгән, кем башкара, аның әбисе, бабасы башкарамы ул. Менә ул сакланса, һәрбер кешенең бик рәхмәтле булырык. Бу безнең зур эшебез булыр. Һәм ул сакланып калыр, тарихта да сакланып калыр иде. Менә тагын бер мәсьәләне әйтәсем килә, кайбер уен коралларын, җырыбызны, көебезне, мөнәҗәтләрне дип әйтгәндә, безнеке, сезнеке дип бүленешкә китте хәзер соңгы вакытта, бигрәк тә җанисәп вакыты якынлашканда сез дә игътибар итәсездер инде, әйме? Менә бу вазгыятьне күзәтәсезме сез? Менә музыка дөньясында да сезнеке, безнеке дигән әйбер булырга тиешме ул? Менә бик дөрес сорау бирәсез сез. Менә хәзер инде мин музыка дөньясы турында әйтәм. Бу кораллар инде. Мәсәлән, менә хәзер бит инде килде безгә синтезатор име? Без бит аны хәзер әйтә алмыйбыз, менә ул татар музыка коралы түгел дип әйтә алмыйбыз бит инде. Чөнки без карагыз бөтен сәхнәдә. Ул башкарыла бит инде. Ул бит җырлана. Безнең халкыбыз татар көйләрен җырлый, аранжировкалар ясыйлар. Барсында да синтезатор әнә компьютерда килеп керде. Ул компьютер безнең музыка кораллар дип әйтеп булмыймы ни? Бүгенге көндә нишләп юкты? Нишләп юкты? Менә мин уйлыйм, менә нәрсә безгә керә, безнең халыкка мәхәббәт уяна. Менә бөтен барлык курайманда, там баянмы, гармонмы, гөслә булсынмы? Ул бөтенсе безнеке. Кулланабыз икән, ул безнеке. Нинди генә булмасын курай, ул безнеке була. Чөнки безнең көйләр башкарыла.
Домбра, ул безнеке түгелмени? Безнеке. Безнең оркестрларыбыз бармы? Бар. Скрипка безнекеме? Безнеке. Татар халкында булган бит скрипкалар. Скрипкалда уйнаганнар. Әлбәттә, менә бу итеп куймаганнар име заманча. Менә тезгә куйганнар. Тезләренә. Чөнки ул теге борынгы гырыф-гадәттән килә. Безнең борынгы инструментлардан килә. Музыка уен коралларыннан килә. Тәртибе генә башкача булган, Әйе, тәртибе генә башкача булган. Дөрес. Кыллы уен инструментлар. Менә иреп башкара торган инструментлар бөтенсе безнеке. Менә шабитеп әйтеп куйдыгыз, әйе, барысы да безнеке. Иң беренче, иң мөһиме кызыксыну булырга тиеш. Әлбәттә, әлбәттә. Һәм куллану. Менә кулланыла икән. Димәк, аның аңа мохтаҗ халык. Әйе. Аңа һәм күрсәтә дә белергә кирәк. Һәм менә бу вазгыятькә килсәк әгәрдә. Ничек уйлыйсыз? Барыбер без син токтар кешесе буларак, барыбер чылабыз. Әйе, бит нәрсә булыр икән, нәрсәләр булыр икән дип күзәтәбез. Битараф калырга кирәкми бу нәрсәгә? Юк, битараф калырга кирәк түгел, әлбәттә. Иң мөһиме кеше булып калырга кирәк бит инде. Бөтен эштә дә кеше булып калырга кирәк. Сугышлар булмасын, шундый афәтләр булмасын, Алла сакласын. Әнә безнең пандемиябыз күпме кешене алып китте, Алла сакласын. Шуңа күрә бердәм булырга кирәк. Бөтен нәрсәдән яхшылыкны эзләргә кирәк дип уйлыйм. Әлбәттә, менә сез инде монда хәтта тарихчы буларак та, ислам дөньясын өйрәнүче кеше буларак та, беләсез, безнең тарихыбыз гасырлар дәвамында әле ул өйрәнеп тә бетелмәгәндер, әле анда сандыкта аста иң кыйммәтле әйберләр дә бардыр. Ләкин сез инде зур эш башкарасыз, әкрен генә шул алтын бәһале экспонатларны чыгарасыз. Бик зур эш башкарасыз. Рәхмәт сезгә. Яшьләребез барсы да менә килсен, аларга материаллар байтак, бик күп. Шуңа күрә бөтен кешегә эш бар әле. Рәхмәт сезгә. Дуслар, бүген бездә кунакта Татарстан Республикасының Фәннәр академиясының Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел һәм әдәбият сәнгать институтының музыка һәм театр бүлеге мөдире Айгөл Борис кызы Софийская булды.